Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Полиция хезмәткәрләре Росгвардия юхиди экипажлары шоллы куркынычсыз яңа елга әзерләнә. Яршолыда яңа ел козлары ярминкәсе эшли башлады. Бу елны итле продукцияны нинди бәядән алып була? Полиция хезмәткәрләре Росгвардия юхиди экипажлары, алар барысы да яңа ел төнендә куркынычсызлыкны тәэмин итәчәк. 31 декабрь көнне генә дә үзәк чыршыларда 50 меңгә якын кеше көтелә. Хәзер җәмәгать тәртибен саклау белән бәйле кирәкле әзерлек чаралары үткәрелә. Толырак алдагы минутларда сөйләрбез. 31 декабрьдән 1 гыйнварга кадәр үзәк чыршыда җәмәгать тәртибен һәм иминлеген саклау өчен 170 полиция хезмәткәрен 20дән артык Росгвардияче һәм тагын 50гә якын төрле хокук саклау формированиеләре әгъзаларын җәлеп итү планлаштырыла. Юл хәрәкәте иминлеген юхидинең 23 экипажы тәэмин итәчәк. Во время проведения мероприятий также будет акцентировано внимание сотрудников на выявление беспилотников в воздушном пространстве над местами проведения массовых мероприятий и прилегающих к ним территорий. Раштоа төнендә 35 полиция хезмәткәре эшләячәк. Өстәмә рәвештә шәхси саклау оешмалары хезмәткәрләрен, муниципаль хезмәткәрләрне, форпост яшьләр формированиесе әгъзаларын, шулай ук ирекле халык дружиналарын җәлеп итәчәкләр. Делаем все, чтобы на всех объектах был порядок. Начальников управлений, заместителей, руководителей исполнительного комитета прошу и требую, чтобы вы сами лично побывали на объектах, посмотрели, как идет подготовка к проведению массовых мероприятий. Моннан тыш кешеләрнең күпләп булган урыннары белгеч кинологлар һәм саперлар тарафыннан тикшереләчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яршолыга яңа ел козлары очып килде. Шәһәрдә шул ук исемдәге тематика авыл хуҗалыгы ярминкәләре старт алды. Сату мәйданчыклары киштәләрендә үрдәкләр, индауткалар, тавыклар һәм башка кошлар бар. Ләкин игътибар үзәгендә әлбәттә козлар. Безнең төшерү төркеме аларны нинди бәядән сатып алырга мөмкинлеген һәм бәянең узган ел белән чагыштырганда никадәр үзгәргәнен ачыклады. Иткә ихтыяҗ зур, сыер ите өчен чират сузылды. Козларда популяр, фермерлар килограммын 600 сумга саталар, чагыштыру өчен узган ел 50 сумга арзанрак булган. Козларның хакы әзрәк артты, потому что ризыклар, кормаларның хакы артты, кыйбатрак. Шуңа бөтен әйберләрнең дә әзрәк незначительный хаклары артты. Без Тукай районы Сәмәкәй авылыннан килдек, козлар алып килдек. Үзебезнең ишек алдында үстерәбез. Бәяләре 650 сум инде. Кеше ничек сата, шулай итеп сатабыз. Кокланган козның 1 килограммы 1500 сумга төшәчәк. Фермерлар әйтүенчә, аларның бәяләре үзгәрешсез калган, ләкин пешерү процессы озын һәм катлаулы дип санала. Аны башта 2 ай ярым тузда тота. Аннан соң бумага, башта тузда тотканнан соң әзрәк элеп киптерәбез җылыда 1 ярты ай тагын. Менә шу процесска 3 ай китә безнең. И все, коз әзер, бик тәмле. Сатып алучылар продуктларны алу гына түгел, бәяләрнең ничек үзгәрүен дә анализлыйлар. Йомыркаларны саталар 150 сумнан тегеннән, уже беткәнде, йомырканы алалар. Штуклап алалар йомырканы. Иткә килдек без, ит алдык. Ите әйбәт. Бүген кеше күп иткә. Видимо, яңа ел җитә хәзер. Бәйрәмнәр шуңа кеше әзерләнәдер инде. Бер дә кыйммәт түгел, бөтенесе дә әйбәт. Ышсыз бәяләр, ит тә бик яхшы. Кокланган коз дип әйтимме, алар бик әйбәт. Бик яхшы оештырганнар. Рәхмәт оештыручыларга, килгән кешеләргә бик зур рәхмәт. Бу салкында шәһәр кешеләрен канәгатьләндергән өчен бик зур рәхмәт. Киләсе ярминкәләр 23 һәм 24 декабрьдә ачылачак. Шулай ук ул берничә майданчыкта, төзүче стадионы каршында һәм ипподром территориясендә эшләячәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Игіліклі һәм көңілге үтіп кірілік тарих шалалар туған күнні һәм яқынлашып келеші яңа ел бәйрәме оңайынан үзләрінің ишік алды жиыштырушысына бүләкләр тапшырды. Бу ничек узды? Толыра келесі материалда. Рафил Габидуллин үшін иртә көтелмәгән сюрпризлар белән башланды. 39-08 йортында яшәүчеләр үзләренең ишек алды җыештыручысын үткән туган көне һәм якынлашып килүче яңа ел белән котларга булган һәм алар аңа яхшы эше өчен рәхмәт белдерделәр. Кар яуганда сәгать 4-тә дә чыгабыз, 5-тән дә чыгабыз. Тротуарларны чистартабыз, юлларны. Подъездларны көн саен себерәбез, 2 тапкыр айына юабыз подъездларны. Мусор чыгарабыз. Бик канәгать яшәүчеләр. Туган көн белән котладылар бүген. Бик канәгатьләр. Молодцы барсы да, әйбәт сөйләшәләр. Канәгать, мин дә канәгать алардан. Алар да миннән канәгать. Табигаты буенча Рафил бик тыйнак дип уртаклаша бирдә яшәүчеләр. Агафья Кабирова сүзләренчә, ул үз бурычын бик яхшы башкара, ишек алды идеаль хәлдә. Ир эшкә иртәнге сәгать 4-5-тә чыга һәм кичкә кадәр чисталыкны күзәтә. Узак итеп яшәсен, исән сау булсын, бик әйтеп чиста иттереп җыя бөтен җирне, җыештыра. Шуның чаклы акыллы, әйбәт, акыллы кеше. Йортның өлкән һәм кечкенә вәкилләреннән тыш Ширне 39-нчы комплексның территориаль иҗтимагый үзләре рәисе Мәдинә Мөхәммәтҗанова да котлады. Менә шушындый мотор подъездларда безнең яшәвебез, безнең дворниклардан да аларның хезмәтен күрсәтә. Шундый чиста подъездлар безгә дә күңелле. Аларның менә эшләрен безгә һәрберебезгә хөрмәтләргә кирәк, кадерләргә кирәк. Чөнки дворник булып эшләү эше бик авыр аны, бик авыр. Шуның өчен аларны күбрәк ихтирам итәргә кирәк. Җыештыручы эше ошыймы дигән сорауга ир шикләнеп кенә җавап бирде. Шулай да мондый хезмәтне җиңел дип атап булмый. Бигрәк тә салкын һәм карлы һава шартларында. Ләкин Рафил ишек алдында һәрвакыт чиста һәм яхшы булсын өчен тырышканын сөйләде. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы дельфинариянда шәп яңалык 7 декабрда тагын бер дельфин дөньяга килә. Ул Россиянең кызыл китабына кертелгән Кара диңгез афалинасы төренә керә. Минем хезмәттәшем беренчеләрдән булып нәни дельфинны күреп кайтты. Яңа туган дельфин һәм аның әнисе үзләрен бик яхшы хис итәләр. Ул бик актив, шуңа күрә яшәнигә ярдәмгә дельфинарий хезмәткәрләре дә килгән. Тәүлек әйләнәсе 2 тренер аның артыннан күзәтә. Кирәк булса, алар ярдәм итә алалар. Әлбәттә инде үз әнисеннән башка гына булмый. Первый месяц дельфиненок вообще не спит, естественно, досаждает маме в том плане, что он очень гиперактивный, он очень много двигается, и в этом плане маме помогают, естественно, тетушки. Мы называем тетушками, потому что здесь у нас все девочки, которые активно подхватывают, сопровождают малыша и занимаются им. Бәләкәй дельфинны тәрбияләүдә башка дельфиннар да булыша, аның әнисенең исеме Зоя, аңа 32 яшь һәм бу аның икенче баласы. Дельфинның әтисе Тихонны берничә айга чалыга Анападан алып киләләр. Учреждениянең 7 ел эшләү дәверендә бу инде 5нче бала. Дельфинарий хезмәткәрләре әйтүенчә, бу хайваннар өчен барлык уңайлы шартлар тудырылганын күрсәтә. Сүз уңаеннан 5 ай элек диңгез мәчесе дөньяга килде. Ләкин хәзер генә аның җинесен билгеләү мөмкин булды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Тунец консервированный 240 грамм 95,90. Это победа! Erosa